Күн сайын амбарларга 1000 тонна икмәк кайта. Ындыр табагына кайтарылган икмәк сәгатенә 40 тонна ашлык киптерү мөмкинлегенә ия комплекста эшкәртү үтә. Быел көннәр иссе тору сәбәпле көндез суктырылган икмәкнең тымлылыгы 9-13% тәшкил итә. Димәк, киптермичә дә нормага туры килә дигән сүз. Урып җыю чорына агромастерда озак еллар эшләп лаеклы ялга чыккан Әхтәм абый Җәләевне дә чакырганнар. Белгән эш булгач авырлыгы юк, ди ул. Илгизәки воркага шоферлар кирәк ярдәм ит дигәчтен шушы оешмада 40 ел эшләп пенсияга чыкканым. Шул ворка вакытына ярдәм итәргә килдем. Сүзләрне үзе безгә бик ярдәм итте. Шуңа аңа каршы киләлмәдем. Менә ярдәм итәм. Бер җаңа КАМАЗ бирде. Шул КАМАЗ белән басудан икмәк ташыйм. Бүгенге көнгә 1400 тонна ипи ташыдым. Урып җыю белән бергә күздән чәчү өчен җир әзерләргә дә киришкәннәр. Киләсе ел уңышы өчен 1300 гектарда көзге будай чәчү планлаштырыла. Агромастер компаниясының җитештерү буенча директор урынбасары Ислам Исламов быел яңа төр орлыклар кайтарылу турында әйтте. Бүгенге көндә безнең 14 комбайн эшли, 10 акрысыбыз эшли. Һәм 4 кейсыбыз эшли. Шулай ук ул комбайннар безнең сәгать 7 чарта чыгалар уже уборкага дигәндәй. Һәм малат итәбез без 300 гектар, 350 гектар. Шулай ук инде без 30% яровой пшеницаны алдык. 70% калды. Шушы 20-25 көндә алып бетерергә исәп бар. Хуҗалык эшчәнлеге белән танышырга килгән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов та Исламовларның эшеннән канәгать. Бик технологично, bütün охрана трудаларына, bütün безопасностьларына җиренә җиткереп, матур итеп, менә кырның кырыйларын да сразу сөреп куялар. Бу инде противопожарный ниләргә килгәндә техника да җитәрлек, комбайннар җитәрлек. Бу инде бу хуҗалыкта механизаторлар республика күләмендә иң зур хезмәт хакы алалар. Менә иртәдән кичкә хәтлек эшлиләр. Үзебез дә менә горурланабыз. Быел шушындый безнең хуҗалыклар булганга, шундый хуҗалык җитәкчеләре булганга. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт куючы механизаторларга түләү дә югары. Ай дәвамында уртача 300 мең сум акча исәпләнә. Моңа өстәп премия да каралган. Илгиз Зәкиевич, эшләгән кешегә стимул бар. Быел комбайнчылар сезонга 700-750 мең сум акча эшли ала ди. Моннан чыгып шундый нәтиҗә ясарга була. Эш кешесенең кадерен беләләр хуҗалыкта. Алдагы көннәрдә дә һава торышы уңай булып, уңышны югалтуларсыз җыеп алырга һәм куанычын күрергә ясын. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.